Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Шоуда чыршы базарлары ачылды. Урман гүзәлен ничә сумга һәм кайда сатып алырга мөмкин, Ләйсән Ханова белде. Җирасты кеше юлларында видео күзәтү җыламаларын урлыйлар, диварларны пычраталар, вандалларга нинди җәза каралган. Чаллы балаларын йөртер өчен Рөстәм Миңнеханов 5 автобус бүләк итте. Транспорт кайсы мәктәпләргә бирелде. Шәһәрдәшләр хәзердән үк яңа ел кәефен булдыра ала. Чаллыда чыршы базарлары ачылды. Алар нигездә сәүдә үзәкләре янында урын алган. Исегезгә төшерәм, 11 декабрьдә алыслы агачларны сату буенча электрон аукцион үтте. Анда җиңгән эшмәкәрләр башкарма комитет белән килешү нигезендә эшли. Быел чыршы базарларына карата таләпләр артты, ди белгечләр. Нинди үзгәрешләр турында сүз бара һәм урман гүзәлен ничә сумга сатып алырга мөмкин? Ләйсән Ханова дәвам итә. Чыршы базарлары 31 декабрьгә кадәр көн сайын иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Күпләр өчен чыршы яки нарат төп яңа ел бизәге санала. Шуңа күрә шәһәрдәшләр аны алдан ук сатып алып бизәргә тырыша. Сатучы Алексей Кузьмин ызлыслы агачлар турында күп сөйли ала. Киңәшләре дә мөһим. Выбрать средние елки небольшого размера, чтобы уж в квартире немного места занимала, и как бы пошире, чтобы она была, чтобы она пышная была. И чтобы веток больше было. Елка базарлары дип аталса да, әлегә бирдә бер генә чыршыны да күрмәссең. Рәт булып, төз булып, намды матур наратлар тизилеп утыра. Эшмәкәрләр әйтүенчә, моның үз сәбәбе бар. Наратларны Башкортстаннан алып кайтканнар. Чыршылар Пермнән булыр дип планлаштырыла. Алар атна ахырында сатуга чыгарга тиеш. Нарат заграк тора, чыршыга караганда. Чыршы кыйла тизрәк. Шуңа күрә сыңрак чыршы була. Нарат уртача 550-дән 500 сумнан. Чыршылар 800-900 сумнан. Быел чыршы базарларына карата таләпләр тагында арткан. Әйтик, эш вакытын агач бияләрен күрсәткән таблолар куелырга, шикаятьләр дәфтәре булырга тиеш. Сәүдә төгәлләнгәннән соң сатучыларның урынны тәртипкә китереп калдыруы мөһим. Чыршы базарлары районнар административ-техник инспекция белгечләре, участок инспекторлары тарафыннан көн сайын тикшерелеп торачак. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Стеналарны бозалар һәм видеокамераларны урлыйлар. Вандаллар кулыннан янгын сөндерү депосы җир асты кичү зыян күргән. Анда күзәтү камерасы юкка чыккан, 58-нче комплекста исә капиталь ремонт нәтиҗәсе юкка чыга бара. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Янгын сөндерү депосы җир асты кичүендә камераларны Мәскәү проспектын төзекләндергәннән соң урнаштырдылар. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, камераның берсе дүшәмбе көне юкка чыккан. Вот просто варварство. Только что сделали, видите, опять все украли или разбили. Тут вот хоть вот эти сделали. Оказывается, камеры сейчас, видите. 58-нче комплекс җир асты кичүендә стена панельләрен ватканнар, аларның кайберләрендә хәтта аяк изләре дә калган. Я думаю, то, что человек нетрезвый это будет делать. Ну, вот идет просто, у него какая-то агрессия, может, ударил. Либо просто по приколу, так ударил в стену, как говорится, прошибу, не прошибу, я не знаю. Что было раньше? Побели, написали все, сейчас ломают. Только сделали, снова поломали. Так что просто тут какую-то, наверное, надо засаду ставить. Кызганыч, тик видеокамералар күп очракта тәртип бозучыларны туктата алмый. Тик хукук саклау органнары сүзләренә караганда, нәкъ алар җинаятьчеләрне ачыкларга булыша. Каждый случай, выявленный случай, берется на контроль правоохранительными органами, регистрируется в полиции и, естественно, проводятся оперативно-розыскные мероприятия. Белгечләр гадәттә вандаллар, балык булмаганнар яки алкоголь кулланучылар ди китергән зыянга карап административ һәм җинаять җаваплылыгы каралган. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан приставлары башкарма җыемны түләтү хисабына федераль бюджетны 315 миллион сумга тулыландырды. Ел башыннан Татарстанда физик һәм юридик затлар бурычларын ирекле башкару өчен билгеләнгән вакыттан соң приставлар аша 315 миллион сумнан артык бурычларны башкарма җыемга түләгәннәр. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 100 миллион сумга күбрәк. Башкарма производство турында федераль закон нигезендә башкарма җыен законда билгеләнгән срокта үтәлмәгән очракта бурычлы кешегә салына. Суд приставы башкаручы 5 көн үткәннән соң башкарма җыемны түләттерү турында карар чыгара. Аның күләме түләнергә тиешле сумманың 7% тәшкил итә. Башкарма җыем түләмәсе өчен белгечләр Татарстан Республикасы буенча суд приставлары идарәсенең рәсми сайтында махсус сервис аша бурычлар турындагы мәгълүматларны вакытында тикшереп торырга киңәш итә.
Шаллы балаларны қорқынышсыз ерту үшін барлық кереклі жайламалар білән жиһазландырылған Ford Transit маркалы 5 мектеп автобусына ие болды. Бүгін Татарстан Республикасы президенті Рүстем Миңнеханов муниципаль біремлеклер башлыкларына һәм республика мәгариф бүлекләре һәм идарәләре башлыкларына яңа мектеп автобуслары ачкычларын тапшырды. Шаллыда транспорт чаралары 41-ші мектепке, Комсомолец балалар яшүсмерләр спорт мектебіне, орган залына да берілді. Шулай ук 2 мектеп автобусын укучыларны йөртүне оештыру өчен башкарма комитетка бердиләр. Әлеге автобусларның барысы да ГЛОНАСС 112 бердәм дәүләт мәгълүмат системасы, спутник навигациясы системасы белән җиһазландырылган. Республика гөрләп торсын, Россия күләмендә Татарстан уңай регион дип санала. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай булыр дип ышанам. Барыгызга да исәнлек, саулык, киләчәк яңа еллар һәм кемнәр машина бүген ала, игелекле машина булсын, ипләп йөрегез, хәтәр хәүф була күрмәсен. Шаллыда шәһәр мэрының чыршы бәйрәмнәре башланды. Быел алар берничә урында бара. Беренче тамаша КамАЗ мәдәният сарайында узды. Укучыларны мэр Ноэль Мәхдиев котлады. Аннары Мастеровой театры «Очень простая история» спектаклен күрсәтте. Мэрның чыршы бәйрәмнәре 27 декабрга кадәр дәвам итәчәк. Программада Кыш бабай, Кар кызы, әкият геройлары катнашында яңа ел тамашалары, спектакльләр һәм шәһәр башлыгыннан һәрбер чакырылган балага тотлы күчтәнәш. Барлыгы монда чарага 6000-нән артык укучы катнашачак. Бу алдынгылары активистлар, караучысыз калган физик мөмкинлекләре шикле, аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар. Мин бишлегә генә укыйм, бик тырышып укыйм, бүтән мәктәп программасында катнашам. Кызык булыр дип уйлыйм инде. Подароклар да биргәч, бик кызык булыр дип уйлыйм. Яңа ел якыная бара, шәһәрдәшләрнең бүләкләр, кышкы җылы атрибутлар һәм бәйрәм табынына тәмле ризыкларны бер урында сайлау мөмкинлеге бар. Шаллыда беренче тапкыр яңа ел ярминкәсе узачак. Ул 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты каршындагы уңайлы павильонда урнашачак. Биредә Россиянең 80 предприятиесе киң ассортиментлы продукция тәкъдим итәчәк. Шул исәптән җитештерүчеләр дә катнашачак. Ярминкәдә шалалылар бәйрәм өстәле янына оригинал ризыклар сатып алырга мөмкин. Күп кенә ит һәм балык деликатеслары, гадәти булмаган табигый тәм-томнар, чәй коллекциялары беркемне дә битараф калдырмаячак. Ултык, Россия, Белоруссия, Абхазия сырларының төрлелеге, Удмуртиядан тәмле сөт продукциясе, тәмлеткечләр һәм соуслар коллекциялары, фермерлардан көнбагыш мае тәкъдим ителә. Тәмле тамаклар өчен банкалардан нарат күркәләре яки җиләкләр кушып ясалган мармелад, ширбәтләр, хәлвә, конфитюрлар, кайнатмалар. Барысы да яңа гына фабрикадан һәм шәхси цехлардан китерелгән. Авторлар иҗат иткән футболкалар, Гарәбстаннан хушбуйлар, йорт өчен кирәкле вак-төякләр, оеклардан һәм сөлгеләрдән оригиналь сувенирлар, имбирдән прәннекләр, бүләкләр өчен менә дигән булачак. Кашемир яки дөя йоныннан эшләнгән киемнәр, шәлләр кышкы салкыннарда җылыталар. Ярминкәдә кышкы курткалар һәм пальтолар, баш киемнәре, заманча унтыйлар бар. Яңа ел ярминкәсендә һәркем үзенә һәм якыннарына бүләкләр табачак. Шәһәрдәшләрне 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга чакыралар. Бүгенге мнашылар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Новый год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A7 с широкоугольной камерой всего по 1000 рублей в месяц или 5000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 19 декабря в молодежном центре «Шатлык». Лови новую новогоднюю скидку в Эссен каждый день. Консервы «Бондюэль», кукуруза или зеленый горошек 46,90. Акция действует с 18 по 24 декабря в гипермаркетах Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен.